Хайырлы ирте, елнең төп телеканалында Татарстан яңалыклары, студияда Чулпан Әмири безнең бүгенге чыгарылышты. Татарстанның гадәттән тыш хәлләр министрлыгы су объектларында боз кешенең авырлыгын күтәрә алмый һәм аңа чыгу куркыныч дип кисәтә. Республика район авылларда авыл хуҗалыгы техникасын тикшерү эшләре башланды. Балалар илне ясый. Шул исемдәге республика конкурсына Алексеевск районы укучылары да кушылды. Апрель айы башланды, республикада жылы һава торышы урнашты. Синоптиклар бу айны аномаль жылы булыр дип фаразлый. Төнге салкыннар тукталды һәм шуңа бәйле рәвештә елгаларда су биеклеге күтәрелә. Россия гадәттән тыш хәлләр министрлыгының Татарстан буенча баш идарәсендә билгеләп үткәнчә, Татарстан сулыкларындагы боз ныклыгын һәм калынлыгын бик тиз югалта. Теманың дәвамы алдагы язмада. Казансу елгасында боз бик тиз эри, ләкин балыкчыларны бу куркытмый. Алар билгеле бер кагыйдәләргә таяна, үзара 3-4 метр дистанцияны саклый. Рафаэль әфәнде балык тотарга инде 40 елдан артык йөри. Бу атнаны да балыкка килергә мөмкин әле ди, бозның ныклыгына өметләнеп. Течения нету, не промывается. Казансу елгасында башка балыкчылар да боз калынлыгына ышанып килә. Әгәр дә саклык чараларын истә тотсаң, бәхетсезлек очраклары булмый дип саныялар. Ләкин һава торышы җылыту белән балык тотарга яратучыларның куркыныч хәлдә калучылары да бар. Кичә иртәнге 7-дә кризис хәлләре идарәсе үзәгеннән сигнал килгән. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре санаулы минутларда урынга килеп җитә. Подъехали и увидели, что лежит мужчина, он уже практически в воде. Без килгәндә балыкчы суда иде инде. Аяк куллары белән боз читенә тотынырга тырышкан. Без аны коткарып, ашыгыч ярдәм хезмәткәрләренә тапшырдык. Хәзер көндезге һәм төнге температура җылы тора. Боз бик тиз эри. Агым булмаган урында 50 см чамасы саклана, ә башка җирләрдә иреп беткән диярлек. Безнең иҗат төркемебез коткаручылар белән бергә боздагы вазгыятьне күзәтү өчен рейдка чыкты. Әмма балыкчылардан тыш кызыксыну өчен генә бозга чыккан кешеләр дә бар иде. Белгечләр фаразы буенча Казанда һава температурасы бүген 14 градуска кадәр җылы була. Димәк, балык тотарга яратучылар урыннарны җентекләп тикшерергә тиеш. Алия Галиуллина, Иван Жуков, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары. Быел кар күп, шуңа да халык су басмасын дип борчыла. Республика район авылларында язгы су басуларны кисәтү максатыннан төрле чаралар уза. Ягъни йорт түбәләреннән кар төшерелә, канаулар казыла, су басуны кисәтү юнәлешендә нинди эшләр башкарылуын Опас районы мисалында карыйк. Шәһәр тибындагы Опас бистәсендә су агып чыгып китүче канаулар, турбалар чистартыла. Карны читкә чыгару эше башкарыла. Шәхси йортларда яшәүчеләргә дә су басу буенча көтелмәгән хәл килеп чыкмасын өчен тиешле чаралар күрү мөһим. Хөрмәтле апастылар, шушы форсаттан файдаланып сорар идем сезне. Һәр берегез үзегезнең хуҗалыгына игътибарлы булып, тиешле әсбапларны хәзерләп, суларны ачырга, трубаларны, су юлларын, җырмакларны җырырга һәм шул вакытта гына инде без авыр куркынычсызлыклардан кытылып калачакбыз. Су юлларын ачу урамнарны су басудан саклап калачак ди белгечләр. Әгәр дә шушы урамны менә шулай кыр буйлап юл салынмаса, шушы зур тракторлы техника белән, ул вакытта бу урамны бер сүзсез су баса. Тирәлекне язгы табигать бәла казаларыннан, хәвеф-хәтерләрдән саклауны оештыру максатыннан районда комиссия бар. Алар махсус төзелгән план буенча эшли. Ләйлә Зайнуллина, Гөлназ Вәлиева, Гадел Галиев, Татарстан яңалыклары, Опас районы. Авыл хуҗалыгы тармагы өчен мөһим чор язгы чәчү якынлаша. Басу кырлардагы эшнең нәтиҗәлелеге техниканың төзеклегенә бәйле. Әйтик, Зәй районы агрофирмаларында авыл хуҗалыгы техникасын тикшерү инде башланды. Рулевой механизм проверяем, тормозную систему. Кырга чыгачак техниканың төзеклеген бәялиләр, руль артына утырачак механизаторларның тиешле документларын барлыйлар. Район агрофирмаларында техник тикшерүләр башланды. Баш дәүләт инспекторы тарафыннан чәчүдә катнашачак һәр техника тагылмалар җитди контроль итә. Во время проверки техники особое внимание. Техниканы тикшергәндә руль механизмнарының,
тормоз системасының яктылык, тавыш сигнализациясының төзеклегенә, механизаторларда тиешле категория һәм квалификация булуына аерым игътибар бирәбез. Машина тракторларга техник күзәтүләр үткәрүгә хуҗалыклар алдануга әзерләнә. Механизатор Ринат Закиров язгы чәчү компаниясендә 6-нчы тапкыр катнаша. Быел да кырга чыгуны түземсезлек белән көтә. Запчастьлар кайдып тора, үзебез әзер. Язгы кыр эшләренә чыгачак техниканы тулысынча кабул итү апрель башына билгеләнгән. Әле кырда яткан карны исәпкә алып, язгы кыр эшләре быел соңрак башланачак. 17455 гектар мәйданда көзге культуралар чәчелгән. Быел инде әзгенә структурада, чәчүлекләр структурасында әзгенә үзгәрешләр бар. Безнең узган ел 17455 гектар чәчелгән көзге культуралар. Алар яңгырда, кырда чәчелсә дә, октябрь-ноябрь айларында яңгырлар булып, алар тишелеп калдылар. Кыр эшләрендә катнашучылар шулай ук агротехника таләпләрен, иминлек нормаларын җиренә җиткереп үтәргә тиеш. Булар барысы да алда торган чәчү эшләрен тиз һәм яхшы сыйфат белән башкаруда мөһим роль уйный. Адилә Бирханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Татарстан яңалыклары, Зәй районы. Апрель-июль айларында Татарстаннан якынча 3000-нан артык кешене хәрби хезмәткә чакыру һәм җибәрү планлаштырыла. Беренче төркем якынча 15 апрельдән соң китә. Бу көннәрдә Россия президенты Владимир Путин 18 яшьтән 30 яшькә кадәрге запаста булмаган һәм хәрби хезмәткә чакырылырга тиешле 150 мең кешедән торган Россия гражданнарын хәрби хезмәткә язгы чакырылыш турында указга кул куйды. Ул 1 апрельдән 15 июльгә кадәр дәвам итә. Бу язда чакыру буенча хәрби хезмәткә алынган гражданнар махсус хәрби операциядә катнашуга җәлеп ителми, хезмәт итү вакыты элекеге кебек үк 1 ел тәшкил итә. Татарстанда бердәм Россия төбәк бүлекчәсе беренчел тавыш бирүдә катнашуга гаризалар кабул итүне дәвам итә. Татарстан Дәүләт Советы рәисе урынбасары һәм төбәктә Россия авылы проектының координаторы, шулай ук бердәм Россия сәяси советы әгъзасы Мурат Әхмәтов партияның төбәк праймеризында катнашу өчен документлар тапшырды. Мурат Әхмәтов билгеләп үткәнчә, алдан тавыш бирү ул үз ярдәмеңне, үз бурычларыңны билгеләү һәм аларның җәмгыять өчен ни дәрәҗәдә мөһим булуын ачыклау. Аның сүзләренә караганда, республика халкының ихтыяҗларына һәм теләкләренә игътибар итәргә кирәк, чөнки бу юнәлештә эшләр әле күп. Праймеризны уңышлы узган кандидатлар Республика Дәүләт Советының сайлау этабына чыга. Йомгак ясау 27 майга планлаштырылган. Бөтен халык сайлауына барганчы, әлбәттә әле үзеңнең ни дәрәҗәдә бу юнәлешкә лаеклы икәнеңне белү һәм тану һәм таныту өчен, танылу өчен бу имтиханны үтәргә кирәк. Халык белән бик тыгыз элемтәдә һәм аралашып, аларның һәрбер ихтыяҗ мөрәҗәгатьләренә җаваплы карап, алар белән эшләдек. Менә инде әгәр дә киләчәктә ышаныч була торган булса, республикабыз халкыннан сайлаучылардан бу эшне дәвам итәргә дигән теләктә. Узган атна сәяси вакыйгаларга да бай булды. Дәүләт Советының 52-нче утырышы узды, Лисичанск һәм Рубежный шәһәрләренә чираттагы гуманитар ярдәм китте. Бу һәм башка темалар турында тулырак парламент хәбәрләрендә алар белән Алия Галиуллина таныштыра. Дәүләт Советының 52-нче утырышында парламентарийлар гамәлдәге кайбер республика законнарына үзгәрешләр кертте. Думадагы хезмәттәшләре республика икътисадына акча җәлеп итү турында сөйләде. Татарстан академиклары халык сайланучыларына узган елгы фәнни казанышлар турында хисап тотты. 12 институт, 7 үзәк, дистәләгән заманча үсеш юнәлешләре. Депутатларда Татарстан фәннәр академиясенең узган елдагы хисабы аеруча зур кызыксыну уятты. Асылда бу проектларны тәкъдир итү, импортны алыштыру, биоинженерия өчен яңа технологиялар, мәсәлән, татар язуын цифрлаштыруга аерым игътибар бирү. Татар энциклопедиясе институтында да фәнни юнәлешләр һәм яңа идеялар күп. Безнең институт өчен әлбәттә иң әһәмиятле юнәлеш ул гуманитар юнәлеш. Бу юнәлештә без инде бигрәк тә онлайн проектны иң әһәмиятле дип күрәбез. Ул онлайн энциклопедиябыз хәзерге көндә бик нык үсә һәм соңгы көннәрдә, соңгы вакытта бигрәк тә безнең сайтка 3000-дән 5000-гә кадәр күзәтүче керүче күзәтәбез. Бу безнең өчен бик тә югары күрсәткеч. Без элекке традицион эшчәнлегебезне дәвам итәбез. Төрле тармак энциклопедияларын, гамәли энциклопедияларын бастырырга тырышабыз. Шул исәптән бигрәк татар диаспорасына багышланган, Татарстан халыкларының тормышындагы төрле тармакларына багышланган.
Экспозицияда академик секретарьларның гуманитар, медицина һәм биология фәннәре эшчәнлеге турында стенд докладлары тәкъдим ителде. Академия президенты фикеренчә, тәҗрибәле академиклар белән бер рәттән яшь галимнәрне җәлеп итүдә бик мөһим. Привлечь молодежь и сбалансировать и гармонизировать структуру кадров, разработан новый инструмент профессоров Академии наук Республики Татарстан. Важная роль в формировании новых эффективных моделей взаимодействия университет-предприятий в рамках стратегической переориентации на импортоопережение, импортозамещение, технологический суверенитет и суверенитет данных. Сегодня мы акцент делаем на проект формирования передовых инженерных школ. Не секрет, сегодня у нас их 5 передовых инженерных школ, и у нас разрабатывается и поддерживается правительством Республики Татарстан о создании региональной передовой инженерной школы республики в 2025 году. Фәннәр академиясеннән тыш, халык тарафыннан сайланучылар алдында иҗтимагый палата башлыгы, балалар омбудсмены, эшмәкәрләрнең хокукларын яклау буенча вәкаләтле вәкил һәм дума депутатлары чыгыш ясады. Һәркем хисап тотты һәм нәрсәгә басым ясарга кирәген аңлатты. Россия парламентының түбән палатасында депутатларның эшчәнлеге турында Татарстан төркеме координаторы Ойрат Фәррахов сөйләде. 5600 наказ бирделәр. Ул мәктәпләр, юллар, су мәсьәләсе, пожарный мәсьәләсе. Наш бүгенге көнгә 60% шушы наказларны үтелде. Һәм алдагы көннәрдә бу бюджет мәсьәләсе булганда Думада без калган шул наказларны кертергә тиеш государственный программаларга һәм яңа федераль бюджетка. Моннан тыш Ойрат Фәррахов сайланучыларның наказлары турында искәртеп, аларны тармак һәм елларга бүлеп күрсәтте. Эшкуарлар хукукларын яклау буенча вәкаләтле вәкил аларның мөрәҗәгатьләренә басым ясады. Татарстанда танылган маркетплейслар белән кирәкле продукция җитештерү буенча мега-кластер булдыру планлаштырыла. Татарстан эшмәкәрләре чит ил товарларының кайсылары яхшы сатылачагын белеп торса, үзләре үк мондый җитештерүне эшләтеп җибәрә ала. Әмма моның өчен республиканың ярдәм программасы кирәк. Моннан тыш депутатлар гамәлдәге республика законнарына үзгәрешләр кертте. Алар автомобиль юлларына, мәгарифкә һәм адреслы социаль яклауга кагыла. Узган атнаның парламент хәбәрләре турында кыскача шулар иде. Казанда балаларны 1-нче сыйныфка алу турында гаризалар кабул итү башланды. Ул 2 этапта уза һәм 5 сентябрьгә кадәр дәвам итә. Гаризаларны Дәүләт хезмәтләре порталы, мәктәптә яки Россия почтасы аша бирергә мөмкин. Яңа төзелә торган мәктәпләргә документлар 10 июньнән 30 июньгә кадәр кабул ителә. Республика Мәгариф һәм фән министрлыгы белгечләре әти-әниләр борчылмасын. 1 сентябрьдә барлык балалар да парта артына утыра дип белдерделәр. Шулай ук 1 сентябрьдән Казан мәктәпләрендә хезмәт, куркынычсызлык һәм ватанны саклау нигезләре дигән яңа предметлар укытыла башлый. Балалар илне ясый акциясына торган саен күбрәк районнар кушыла. Әлеге конкурс безнең Татарстан дәүләт радиокомпаниясе, Республика Мәгариф һәм фән министрлыгы, ЮХИДИ, Юл хәрәкәте иминлеге һәм Бердәм Россия партиясе белән берлектә үткәрелә. Иҗади ярышка Алексеевск районы укучылары да теләп кушылды. Быел яшь рәссамнар нинди темаларга өстенлек биргән? Бу турыда алдагы язмада. Алексеевск бистәсенең 2нче мәктәбендә балалар илне ясый бәйгесе уздырылды. Биредә берничә сыйныф үзара ярышты. Мәктәп укучылары рәсем ясауның һәрбер адымын белә. Үзенчәлеккә хас булган рәсемнәр дә шактый. Әмир ясаган рәсем аеруча игътибарга лаек. У нас была тема Россия. Я нарисовал дорогу. Ну, потому что я привык рисовать машины, там дороги, дома. Рәсемнәрдә гаилә, заманча фәнни технологиялар үсеше, юллардагы иминлек темасы сурәтләнгән. Шулай ук шактый укучылар «Мин патриот» темасын сайлаган. Россия наш дом. Эш барышында укытучылар рәсем ясау буенча катнашучыларга кайбер әйберләрне тәфсилләп аңлата. Рисунки все у нас очень яркие, живые, и очень интересно, что они воспринимают как будто бы мир совсем по-другому.
Мында тиешле дәрәҗәдәге патриотик тәрбия инде күптән алып барыла. Мәктәп Советлар Союзы герое Сталинград сугышы катнашучысы Иван Кочнев исемен йөртә. Шуңа күрә сугыш тематикасы һәм ватанны саклаучылар белән балалар яхшы таныш. Алексеевск укучылары башка районнардан үзләренең яшьтәшләренә җитди көнләшү күрсәтергә уйлый. Май азагында биредә беренче этапка йомгак ясала һәм балаларны яклау көненә җиңүчеләрне бүләкләү көтелә. Республика конкурсы лауреатлары һәм дипломатлары июньдә Россия көне алдыннан билгеле булачак. Дина Нәҗметдинова, Дмитрий Второв, Ринат Сихибгараев, Динар Зинатуллин, Татарстан яңалыклары, Алексеевск. Изге Рамазан айы тамамланырга да нибары 8 көн калып бара. 10 апрель көнне мусульман дөньясы ураза гаетен билгеләп үтә. Әлеге мөбарәк бәйрәм республиканың шәһәр мәчетләрендә иртәнге сәгать 7 яртыда Коръән аятларын укып башлана һәм сәгать 7дә гает вәгазьләре белән дәвам итә. Гаит намазы иртәнге 8 яртыда укыла. Бу турыда Татарстан Диния нәзарәте хәбәр итте. Авыл җирлекләрендә гаит намазын кояш чыгып ярты сәгать узгач уку тәкъдим ителә. Эфирда Татарстан яңалыклары, чираттагы хәбәрләргә күчәбез. Татарстан дәүләт телерадио компаниясе республика рәисе каршындагы телләр комиссиясе ярдәме белән берсеннән-берсе үзенчәлекле проектлар башлап җибәрде. Алар арасында фидакарлар радио циклы иң игелекле һөнәр иясе укытучыларга багышланган. Әлеге радио тапшыруны әзерләү мизгелләрен сезнең игътибарга да тәкъдим итәбез. Фидакарлар студиясыннан Мөршидә Җихан репортажы. Соңгы вакытта фидакар сүзе сирәк кулланыла башлады. Күрәсең, тормышыбызда үз-үзен аямаучы, үз эшенә чын күңелдән бирелгәннәр сирәгәя. Әмма Татарстан радиосы журналисты Раил Садри бу фикер белән килешми. Ни өчен? Татарстан Республикасы рәисе каршындагы татар телен һәм Татарстанда яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе белән әзерләнә торган фидакарлар тапшыруның 2нче сезоны старт ала. Әлеге сезонда инде без моңа кадәр танышкан укытучыларыбызны практик яктан сынап карыйбыз. Ягъни алар безнең радио студиясына килеп, үзләре дәрес үткәреп карыячак. Минем кылыным бар, ул айгыр, киләчәктә ул чабышкы булачак. Фидакарлар тапшыруның кунаклары Галимҗан Ибраһимов исемендәге 17нче татар гимназиясе укучылары. Бүгенге дәрес әлбәттә шады, безнең беренче тапкыр менә шулай итеп радиога килеп ачык дәрес бирүбез. Рамилә Абдуллинаның бик күп тапкырлар ачык дәрес үткәргәне бар, әмма бу рәвешлесе беренче ди фидакар укытучы. Безнең беренче дәресебез татар теленнән беренче дәрес дип атала, үзебез белән танышу һәм татар халкында бик еш кулланыла торган атамасына тукталдык. Икенче дәресебез безнең аваз ияртемнәре дигән тема иде, шулай кызыклы тема. Укучыларыма да, үземә дә бик ошады, балалар да бик актив булдылар. Укытучы белән укучы арасында мөнәсәбәт булсын өчен дәресләрне менә безнең Рамилә апа кебек дәресләрне алып барырга кирәк, минемчә. Фидакарлар проекты Бөтен Россия туган тел форумы вакытында Татарстан рәисе Рөстәм Миңнехановка тәкъдим ителеп, югары бәя алды. Проект киләчәге зур булыр дип уйлыйм. Татар теле укытучылары һәр вакыт үсештә, яңалык эзләүдә. Бүгенге вәзгыятьтә педагогның максаты балаларда гына түгел, хәтта аларның ата-аналарында туган телгә карата кызыксыну уяту. Радио аша яңгыраган ачык дәресләр әлеге максатка ирешүнең бер юлы дип белдерде фидакарлар тапшыруына башлап хәйр-фатиха биргән Тәүфик Сәгыйтов. Менә һәрбер укытучыда үзе турында белән сөйләшкәндә, аның турында гына язганда кызык булды. Менә аның эшләү тәҗрибәсе ничек икән? Ничек шулай кызык була икән? Ничек балалар кабул итәләр икән? Менә шушы балалар белән эшләүнең тәҗрибәсен ачу, яктырту һәм кешеләргә җиткерү иде безнең бу бурыч. Гомерләре татар теле һәм әдәбиятын башка фәннәрне татар телендә укытуга багышланган фидакар укытучылар һәм бакча тәрбиячеләре катнашында ел дәвамында 24 тапшыру әзерләнә. Аны Татарстан радиосы аша сишәмбе һәм җомга көннәрендә 4:20 минутта тыңларга мөмкин. Мөршидә Җихан, Ринат Сәхибгәрәев, Татарстан яңалыклары. Бүген 2 апрель халыкара балалар китабы көне. Шул уңайдан бүген актуаль әңгәмә сәхифәсендә кунакта Татарстан китап нәшриятының балалар һәм яшүсмерләр әдәбияты редакциясе мөдире Айсылу Галиева. Әңгәмәне Ания Гыйбадуллина алып бара. Айсылу ханым, исәнмесез? Хәерле иртә.
Балаларга ышарлык, шул ук вакытта сыйфатлы һәм файдалы итеп тә китап нәшр итү ул бик зур максат, бурыч дип уйлыйм мин. Чөнки бүгенге көндә виртуаль чынбарлык мөмкинлекләре шиксез диярлек. Әйме, шул ук вакытта традицион китапны менә кызыклы итүгә игътибар һәм көч бик күп кирәк дип уйлыйм. Китап нәшриятында заман белән бергә атларга тиеш инде. Шул виртуаль чынбарлык дигән әйберләрне дә без үзебезгә хезмәт иттерергә тырышабыз. Китаплар безнең бу атнада бит инде 2 апрель көнне Ганс Христиан Андерсенның туган көне һәм менә шул көн балалар китабы көне дип игълан ителгән бөтен дөнья буенча. Мин үзебезнең балалар китапларының иң әйбәтләрен генә җыеп алып килдем монда. Виртуаль чынбарлыкны да үзебезгә хезмәт иттерәбез димәктән, менә бу китапта бу 0-дан 2 яшькә хәтлек балалар өчен уку китабы. Монда бөтен жанрларда бар. Ул яшьтәге балалар өчен нәрсәләр кызыклы һәм нәрсәләрне алар белергә тиешләр, әти-әниләр нәрсәләр укырга тиешләр, монда җыелган. Һәм ул китапта менә шушындый QR-код та бар. Бу QR-код аша кирип, без яшь әниләргә, әле беренче бәбиләрен генә алып кайткан, бишек җырларын бөтенләй белми торган әниләргә ярдәм булсын дип, бик талантлы артистыбыз, җырчыбыз Сәйдә Мөхәммәтҗанова башкаруында бишек җырын куйдык. Менә шулай итеп, төрле QR-кодлар аша компьютер дөньясына да кирергә туры килә китаплар белән бергә. Һәм әйтик, мәсәлән, мин монда алып килмәдем, инде аны Таң Батыр дигән китап чыгарган идек без. Менә шушындый төрле формага кертеп киселгән иде ул. Анда без 2 QR-код белән чыктык. Аның берсенә кирип бала Таң Батыр әкиятен тулгайым тыңлый ала, икенчесенә кирип Таң Батыр дигән мультфильм бар иде безнең Гарик Сайфетдинов дигән кеше ясаган 90-нчы еллар башында. Менә шул мультфильмны карый ала татар телендә. Мин монда күреп торам, әлифбага кадәр шушы мәктәпкәчә балалар өчен, яшьтәге балалар өчен китаплар сериясе чыккан, әйме? Бу китаплар сериясе ул узган ел чыккан безнең горурлык инде ул. Мин бу китаплар сериясын бик яратам үзем. Моны бик озак еллар балалар бакчаларында методист булып эшләгән, бик күп санлы хрестоматиялар һәм методик ярдәмлекләр авторы Кофия Вәли кызы Закирова эшләде. Төзүчесе ул. Менә шушындый кичкенә генә вак кына әйберләр. Бер кичтә бала араганчы укып бетерә торган, 2 минут эчендә, 2 минут ярым эчендә укып бетерә торган әйберләр. Монда инде безнең шигырьләр дә күбәя, рәсемнәр азая һәм текстларның озынлыгы арта бара. Монысы инде мәктәпкәчә яшькә әзерлек, мәктәпкә әзерлек группалары өчен һәм кичкенәрәк балалар өчен киселеп, төрле формаларга кертелеп ясалган. Монысы инде без 0+ дип бирәбез. Балаларга тотып карарга кызыграк булсын өчен. Бик күркәм. Уенчык форматында. Аннары мәктәп балалары өчен энциклопедия сериясе әйме бар? Мәктәп балалары өчен энциклопедиялар сериясе монда 10 китап иде. Мин аның 2-сен генә алып килдем. Бөҗәкләр, илләр һәм континентлар. Моны инде без башлангычлардан алып, алардан зуррак шулай ук үсмерләргә дә адреслыйбыз. Моны мәктәптә дә кулланырга була, үзеңнең кызыксынуларыңны да басарга була, буларны укып. Бик кызыклы, кайвакытта өлкәннәр, олылар да белми торган әйберләр бирелгән. Айсылу ханым, шулай да китапларны сайлаганда әти-әниләргә нинди киңәшләр бирер идегез сез? Әти-әниләргә Татарстан китап нәшриятында басылган менә бу серияне алсагыз ялгышмассыз дияр идем. Чөнки монда тикшерелгән һәм яшь үзенчәлекләренә туры китереп төзелгән әйберләр, әсәрләр бирелгән. Балаларны китап укудан айырмасак иде һәм балаларны китап укырга өйрәтсәк иде. Балаларны китап укырга өйрәтү өчен үзебез үрнәк күрсәтсәк иде. Китап укыган бала ул уйларга да өйрәнә, үзенең фикерен ачык итеп белдерергә дә өйрәнә. Рәхмәт сезгә бик зур. Балаларыбыз шундый булсыннар иде. Нәкъ тә шулай булсын, исән сау булыгыз. Хөрмәтле телевизор караучылар, берничә минуттан соң эфирне хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Хәерле көн, Эльза. Бүгенге программада ниләр көтелә? Шулпан, хәерле көн, исәнмесез. Үз тарихын, мәдәниятен хөрмәт иткән һәр халыкта киләчәк буыннарга мирас калдыру турында уйлана бит. Менә бүген сүз безнең тапшыруда шул турда булыр. Инде берничә минуттан хәерле көн Татарстан тапшыруын карарга онытмагыз.
Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенге яңалыклар чыгарылышы тәмам. Бүген уразаның 23-нче көне. Авыз ачу 18 сәгать 25 минутта була. Тоткан уразаларыбыз кабул булсын. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Кылыч кыннарында калган хәтер, Болгар җилләренең дугасы. Кайсы дәверләрдән безнең тарих, Татарымның кайда кыйбласы. Бүлгәләнгән чакта татар җаны Кыпчак, Типтәр, Мишәр, Болгарга пәйгамбәре бармы, әүлиясе татарымны бергә тупларга. Тарих дәшми, идегәйле дастан, бары хәтер, бөек үткәннәр. Татарымның асыл ул кызлары туачагын еллар көткәннәр. Болгар, зөя, 100 чакрымлап ара. Хәтер ызанына кул сузым. Игелектән, изгелектән торган, мәрхәмәттән торган юл озын. Татар даны әле югалмаган, татар иле мәгърур тәхетле. 1000 елларны горур кичкән халкым үз язмышы белән бәхетле.